Алда укып китәчәк хатлар сыман язмаларны кулга алгач, аның бер генә сүзен дә үзгәртмичә укып китергә теләк туа. Исәнмесез, Галия? Шушы татар телендә булган тапшыруыңны уйлап, алып баруыңа иксез-шиксез рәхмәтләр җиткерәм. Мин генә дә түгелдер, миңа меңләгән милләттәшләрем кушылалардыр дип уйлыйм. Җанга үтеп керә торган моңлы тавышың илаһи бүләгедер. Алдагы көннәреңдә эшеңдә уңышлар, инде Шевский татар тапшыруыңда иҗади һәм рухи байлык, шылтырап аккан су кебек тавышың алдагы көннәреңдә дә экраннарда яңгырап, халкымны шатландырып, саулыкта, бәхеттә Аллаһ Тәгаләм яшәргә, үзеңә, гаиләңә насип итсен, дип башлана бу. Шын күңелдән шушы теләкләргә зур рәхмәтләр белдереп, аның төп эчтәлеген укып китәсем килә. Карамалы авылы табигатьнең иң матур кочагына хас булган авыл ул. Инде җиләк җимеше, дару үләннәре, гөмбәсе үз халкын гына да түгел, тирә-як кешеләрендә тәэмин итә. Шундый матурлыкта урнашкан Карамалыда 1952 елның 20 июлендә Тәнзилә апа белән Солтан абый Айнетдиновлар гаиләсендә беренче кызлары булып Рәйсә апабыз туа. Аның балалык еллары авылда үтә. Әйдә әнисенең уң кулы булып үсә. Чөнки әнисе авыл хатыннарының бала тудыручысы булып хезмәт итә. Бар гомерен шушы һөнәргә куя. Мәктәптә 10нчы сыйныфны яхшы билгеләргә бетергән кыз Ульяновск шәһәрендә медицина училищесына укырга керергә юл тота һәм үз теләгенә ирешә. Студент еллары ул бик матур хатирәләр. Тормыш китабыбызда кечкенә генә тарих булып мәңгегә сакланып кала. Менә Рәйсә апа да имтиханнарын тапшырып авылга, җәй көннәренә ялга әнисе сеңлесе янына ашыга. Сеңлесе аңа: "Бүген бездә мәктәптә зәңгәр ут кичәсе, аны абый үткәрә. Күп хәзерләндек, апа, бергә барабыз", ди. Абый ул яңа гына Ульяновск педагогия институтын тәмамлап килгән яшь, энергиялы, энтузиаст, комсомол әйдәманы Равил Сулейман улы Шабакаев була. Шушы көннән 2 яшь арасында мәхәббәт уты кабына һәм 1974 елның 30 март көнендә авылда беренчеләр булып комсомол яшьләр туе үткәрелә. Рәйсә апа 1974 елның июль айында кулына дипломын алып, юллама белән Кулатка район хастаханәсенә эшкә җибәрелә. Абыйны ВЛКСМ райкомына эшкә күчерәләр. Мәхәббәттә, татулыкта яшәп, бер артлы 2 уллары Рөстәм белән Руслан туа. Көн артыннан көн үтә, район эш белән кайный. Район яшьләренең казанышлары бихисап. Өлкә пленумнарында, ВЛКСМ съездларында район яшьләренең катнашуы дәлилли. Рәйсә апа абыйның олы терәге, канаты булды. Дөнья үзгәрешләре башлангач, алар Саратов өлкәсенә күченә һәм анда тормыш агым суларын дәвам иттерәләр. Рәйсә апабыз Елшанка авылында фельдшер хезмәтен дәвам итә. Төн белән көнне тигез итеп, һәр чак авыру кешегә ярдәмгә ашыгып, Гиппократ антына тугрылыклы булды. Кайсыларын аның тарафына килгән рәхмәт хатлары һәм бихисап грамоталар дәлилли. Әлеге матур парга сокланмаган кешеләр дә юктыр. Кайда гына эшләмәсеннәр, кайда гына яшәмәсеннәр, бу гаилә һәр вакыт үрнәк өлгесе булып торды. Инде 2020 елны бу гаиләнең матур, тигез, үрнәккә куярлык, үтәрлек узган еллары өчен мәхәббәт һәм тугрылык медале белән билгеләделәр. Безнеңчә, алар бу медальгә гына түгел, тагы да югарырак, дәрәҗәлерәк медальләргә лаеклылардыр. Чөнки дөрестән дә алар сыман бу якты дөньяда яшәүчеләр бик аздыр. Күзләребез генә тимәсен. Һәр вакыт пар канатлары сынмыйча, мәхәббәт, хөрмәт ишендә генә яшәп, аларга бергә тигезлектә картаерга насипләр булсын. Рәйсә апа бүген үзенең 70 яшьлек юбилеен каршы ала. Ул бүген дә безгә яшь, дәртле күренә. Миңа абый хатыны, җиңги генә түгел, бала вакытта бер урам балалары, аннары якын дуслар булып үстек. Әле апа да, сердәшем, киңәшчем дә, авыр вакытта ярдәм кулын сузарга хәзер торучы ханым да.
Biz гаиләдә 5 бала үстек. Аллага шөкер, бөтенебез дөньяда. Рәйса апа һәрчак һәммәбезне бер өстәл артына сыендырып, милли бәйрәмнәрне, дуга мәҗлесләрен бергә үткәрәбез. Апа, бүгенге олы юбилейлы гомер бәйрәмең көнендә җан тынычлыгында, иман байлыгында, гаилә бәхетендә, саулыкта, алдагы юбилейлы туган көннәреңне, балауныкларың, бар канатың белән шатлыкларга күмелеп, кайгы-хәсрәтләр күрмичә каршы алырга телибез. Зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөлкеләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең саф, күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп, озак еллар яшә. Олы ихтирам белән сиңа Кирюшкин авылында яшәүче кайынсеңелең Расиме, балалары Рамил, кызы Лиана белән Радик һәм Гөлшат. Хөрмәтле Рәйсә Солтановна, шын күңелдән без дә ошбу җылы теләкләргә кушылабыз һәм алда якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә сезгә ирештерәбез. Юбилеегыз мөбарәк булсын. Ömürler bit isken jiller kebek, Işıp gitip gözüden yoğallar. Suyuk hisi gene jırmını bulup, Turmuş yımgağına uğrallar. Yaşigeli jırlı ömürlerde, Aşık janda uzun balkışlar. Yaşigeli seyip güne, Ukenmeslik bulsun yazmışlar. Ötken ömür geri qaytmay bitur, Яшик әлі жырлап туйғанышын, Жырлык әлі матур мұңынар себеп, Соңғы сулышыларға қалғанышын. Яшик әлі жырлык өмірлерде, Ашик жанда тусын балқышылар. Яшик әлі сүйіп күне, Ukenmeslik bulsun yazmışlar. Жырлап südik гомер йымгаклары, Бирелсә дә безгә ул кысыка. Яшик әле җырлы моңлы итә, Үтмәсенлә гомер һич юкка. Яшик әле җырлы гомерләрдә, Ашык жанда тусын балкышлар. Яшик әле сөеп кенә, Ukenmeslik bulsun yazmışlar. Yaşik әлі suyup güne, Ukenmeslik bulsun yazmışlar.